Махсус хәрби операция үткәрү зонасында хәзер Татарстаннан Олга һәм Тимер батальоннары урнашкан. Ураган реактив системасы хәрбиләре арасында да республикабыз вәкилләре бар. Ураган реактив системасы үз исемен тулысынча аклый. Югары технологияләргә корылган система ышанычлы корал булып санала. Ул көчле, нәтиҗәле, маневрлы һәм каршы торучы гаскәрләргә зур зыян китерә. Залпом 333. Россия оборона министрлыгының үзәк хәрби округы хәрби техникасы әнә шулай эшли. Старт позицияләренә килеп җитеп, ата башлауга кадәр нибары 2 минут вакыт уза. 220 мм реактив снарядлар төгәл аша. Система пилотсыз идарә ителә, үзе күзәтә, зәтмәләр кертә. Ике эш атналык көндәшнең җаваплы утының нәтиҗәлелеге бик тыгыз булды. Ягъни старт позициясеннән залп алган очракта 7-8 минут эчендә җавап һөҗүме килеп җитә иде. Хәзер без системалар ярдәмендә күп кенә радиолокацион станцияләрне, каршы хәрбиләрнең төрле батареяләрен гаҗәпкә калдырдык. Каршы яктан җавап утының интенсивлыгы бик күп тапкырга кимеде. Үзәк хәрби округ хәрби хезмәткәрләре арасында сугыш хәрәкәтләре зонасында Татарстан вәкилләре дә күп. Тимер һәм Алга батальоннары урнашкан. Алар ирекле контракт буенча хезмәт итүче хәрбиләр һәм офицерлар. Алар якташларны минәчелеккә каршы бер сафта көрәшергә инде. Друзья, собратья, татарстанцы, бок о бок воюю с нашими земляками. Дуслар, тугандашлар, татарстанлылар, безнең илдә сугыш булмасын өчен каршы як территориясендә көрәшәләр. Кадерле дуслар, идә мич башында ятмаска чакырам. Сугышны болай гына җиңеп булмый. Сезне бирегә, дуслар, без булдырабыз дип чакырам. Аларны якыннары, дуслары республика хуплай. Шул исәптән матди яктан да Татарстан президентының бер тапкыр бирелә торган түләүне 260 мең сумнан 360 мең сумга кадәр арттыру турындагы указы үз көченә керде. Татарстанның барлык контракт белән хезмәт итүчеләре кирәкле җайланмалар белән дә тәэмин ителгән. Фарис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Татарстан яңалыклары.